Эфирда шәршәмбе көне яңалыклары исәнмесез. Студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Урамда киемнәр, яшелчәләр һәм казылык продукциясы саталар. Мондый кагыйдә бузучылар белән ничек көрәшәләр? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Полиция хезмәткәрләре балаларга ярдәм итә. Бүген алар 67-нче мәктәпкә килделәр. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Шәһәр мэры Чаллының иң яхшы гаиләләр белән очрашты. Бу юлы никахлашу сараена гаилә династиялары чакырылу иде. Алар белән Римма Әхмәтова да күреште. Документлары булмаган килеш урамда азык-төлек, кием салым белән сәүдә итәләр. Редакциянең кайнар элендә телефоны шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырган. Шәһәрдәшләр 9-нчы страховканы яны базарны хәтерләтә башлады дип зарлана. Иртәдән үк яшелчә, җиләк, җимеш, киемнәр, хәтта казылык продукциясе да саталар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Безнең иҗат төркеме килеп җиткәндә сырхаухана янында бары тик яшелчә һәм җиләк-җимеш белән генә сәүдә итәләр. Алар әлеге җирне аренда килешүе буенча били. Ә менә берничә минут элек кенә күршедә казылык һәм ит ризыклары белән сәүдә иткәннәр. Шәһәрдәшләр әйтүе буенча әлеге сатучы бирегә еш килә. Барлык продукциядә ачык һавада, өстәлдә суыткычы да юк. Төрле микроблар урамда. Без холодильниксыз бит инде ярамый сатарга. Урамда вообще сатарга ярамый. Ит әйберләре ярамый бит инде урамда сатылырга тиеш түгел. Вообще. Быел муниципаль полиция хезмәткәрләре тыелган урында сәүдә иткән өчен 1000 беркетмә төзегән. Кагыйдә бозучыларны административ җаваплылыкка тартканнар. Штраф күләме 1000 сумнан 3000 сумга кадәр. Базарларда исә продукцияның сыйфатына зур игътибар бирелә. Сатырга ярамый инде холодильник булмагач, обязательно холодильник булырга тиеш, җәйкенде, тем более болай жар хәзер тышта. Ярмаркалар вакытында бит ул температура уже соответствует. Белгечләр әйтүенчә, урамда ит һәм казылык ризыкларын бары тик авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә тиешле температура булганда һәм тиешле урыннарда гына сатарга ярый. Сатып алучыларга продукцияның сертификатын тикшерергә киңәш итәләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сездән ниндидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефоны шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 4-7 сентябрь көннәрендә Чаллыда көзгә опрессовкалауның соңгы этабы узачак. Шуның нәтиҗәсендә бөтен шәһәр буенча 4 көнгә кайнар су бирү туктала. Белгечләр әйтүенчә, кайнар суны 8 сентябрьдә кире кушачаклар. Әлеге сынаулар җәйге чорда башкарылган ремонт эшләренең сыйфатын тикшерү өчен кирәк. Опрессовкалауның йомгаклау этабы кулланучыларга җылылык биргәнче, калган кимчелекләрне ачыклау һәм бетерү өчен үткәрелә. Ике бәйрәмне бергә полициянең патруль пост хезмәткәрләре бүген 67-нче мәктәпкә килде. Алар укучыларны яңа уку елы белән котлады. Үз эшләре белән таныштырды. Белем бәйрәменең 2нче көнендә патруль пост хезмәтенең юбилее. Полициянең әлеге бүлеге оешуга 95 ел тула. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 58-нче комплекста урнашкан бу мәктәптә 200-дән артык бала укый. Патруль пост хезмәткәрләре һәм балык булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары биредә еш кунак. Бүген дә балаларны яңа уку елы уңаеннан котларга килделәр. Бездә мондый бәйрәмнәр бик еш була. Полиция хезмәткәрләре безнең мәктәбебезгә килеп, балаларны дөрес тәрбия бирергә өйрәтәләр. Мондый чаралар безгә бик кирәк. Мәктәпкә зур глобус балаларга тәм-том. Хезмәткәрләр үзләренең җиңел булмаган эшләре турында да сөйләде. Белем бәйрәме үтүгә 2 сентябрьдә патруль пост хезмәте оешуга 95 ел тулачак. Әлеге бүлек җәмәгать тәртибен саклый, җинаятьләрне ачуда актив катнаша. Безнең сотрудниклар көне-төне тәүлек буенча урамда хезмәт итәләр. Безнең иң төп бурычыбыз шәһәрдәшләребез алдында тәртип саклау. Тәртип саклаудан тыш без балаларга да ярдәм итеп торабыз. Патруль пост хезмәтенең махсус отряды чыгышы балаларга да өлкәннәргә дә ошады. Күпләр аларны зур кызыксыну белән күзәтте. Иң куюлары полиция хезмәткәрләре белән көч сынашырга да өлгерде. Балалар бик теләп полиция машиналарында утырды, хезмәткәрләрнең корал һәм киемнәрен карады. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Урам исемнәрен ике телдә, русча һәм татарча язу кирәк. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның әлеге тәкъдимен Татарстан президенты хуплады. Бүген ТАССР оешуга 100 ел тулуга багышланган бәйрәмне үткәрү буенча җаваплы оештыру комитеты утырышы булды. Минтимер Шәймиев анда республикадагы барлык урамнарның да исемнәре татар һәм рус телендә язылган булырга тиешлеген күтәреп чыкты. Бу мәсьәләләргә нокта куярга кирәклеген әйтте. Президент Рөстәм Миңнеханов аны хуплады. Әлеге тәкъдимне оештыру комитеты утырышы беркетмәсенә кертергә күрсәтмә бирде. Никахлашу сарайында Чаллының үрнәк гаиләләрен зурладылар. Аларны тантаналы төстә шәһәр мэры Наил Мәхдиев кабул итте. Бу юлы очрашуга бер оешма предприятиедә эшләүче парлар, аларның балалары, оныклары чакырылган иде. Әлеге гаиләләр безнең шәһәрнең үсешенә үзләреннән зур өлеш кертәләр. Тулырак алдагы сюжетта. Тантанаға 10 гаилә килде. Аларның һәр кайсын шәһәр башлыгы үзе каршы алды. Җылы күрешү, истәлеккә фото. Республика көн алдында мондый очрашулар хәзер Чаллының матур традициясенә әйләнде. Для меня, как для мэра города, это составляет истинное, уверяю вас, человеческое удовольствие. Это большая честь приветствовать вас, всех тех, кто своим трудом, старанием, прилежанием делает все, чтобы наш город, центр автомобильной промышленности Российской Федерации, был бы одним из лучших городов нашей страны. Мусиннар гаиләсендә 15 ел. Алар икесе дә танылган табиблар. Шамил Гайся улы неврология бүлеге мөдире. 5 бала үстерәләр. Надежда Владимировна спорт белән мавыга. Бу гаилә гел хәрәкәттә, гел бергә. Ирле хатынлы Магдановлар 29 ел бергә катыргы кәгазь комбинатында эшлиләр. Рәсүл машина йөртүче, Гүзәл укладчик-упаковщик. Уллары Артур да комбинатта машинист. Алар гаилә бәхетенең сире мәхәббәт һәм ихтирамда диләр. Бер-береңне аңлауда иң беренче. Балаларны тәртипле үстерүдә дип уйлыймын мин үземчә. Ярату булсын гаиләдә. Аңлашу, ярату ансыз берничек тә булмый. Бер-береңә ярдәм итеп, юл куеп, шуңардадыр дип уйлыймын. Тантанада катнашучыларның гаилә стажлары төрле 10, 15, 20 һәм аннан да күбрәк. Әмма аларны бер нәрсә берләштерә. Алар бәхетне гаиләдә тапканнар, эшләрендә уңышка ирешкәннәр. Балаларына үрнәк күрсәтеп яши беләләр. Рим Әхмәтов, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Чаллы Сарман юлы сентябрь азагына кадәр ябылды. Әлеге уңайсызлык юлларны төзекләндерү белән бәйле. Ремонт эшләре 1 чакрымга якын юлны кулачлый. Автомобиль йөртүчеләргә Чаллы Сарман, Казаклар, Теләнче тамак маршрутын сайларга тәкъдим итәләр. Юлны төзекләндерү 30 сентябрьдә тәмамланырга тиеш. Иртәгә 30 августта шәһәр көне һәм республика көненә багышланган бәйрәм чаралары уздырылу сәбәпле иртәнге 8-дән кичке 10-га кадәр юллар ябыла. Шулман проспектының Рәис Биләев һәм Вахитов проспектлары белән киселешкән участогында 2 яклап та хәрәкәт шикләнә. Хәсән Туфан проспектында Раскольников урамы һәм Шулман проспекты арасы ябыла. Автомобиль йөртүчеләргә маршрутны алдан уйларга киңәш ителә. Бүгенге менә мин барлык шәһәрдәшләрне республика һәм шәһәр көне белән котлыйм, тәбрик итәм. Ялларыгыз күңелле үтсен, саулыгыз. Биш тугызлы һәм берле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5 тугызлы һәм берле. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.